Бер мең тугыз йөз кырык дүртенче елның 18 маенда депортация булды кырым татарларының Сталин режимы депортировать итте аларны, сөргенгә куйды Казахстан далаларына һәм алар юлда һәм анда күченгәч вафат булып беттеләр. Һәм инде алар безнең туган халык. Билгеле булганча, 18 май кырым татарларын сөргенгә җибәрү көне. Шул көнне без үзебезчә искә алырга булдык. Ничек итеп, бер байракта ике байракны без берләштерә алдык, Татарстан һәм Кырым татар байрагын. Без бер милләт, Кырымда яшәсәк тә, Татарстанда яшәсәк тә, Себердә яшәсәк тә, безне аерырга тырышсалар да, ничек кенә булмасын, без барыбер татар булып калабыз. Шул уңайдан бу безнең җавап э, безне таркатырга, безне аерырга тырышучыларга. Һәм дә, әлбәттә, без бу көнне Кырым татарларының кайгысын искә алабыз, аларга теләктәшлек белдерәбез һәм Кырым татарлары Без сезнең белән кан кардәшләребез, бу көнне без сезне онытмадык дигән бер үзенә бер сигнал җибәрәбез Кырымга, Кырым татарларына. Һәм дә түрәләргә дә әйтәсе килә иде, бу көнне алар оештырырга тиешләр иде бүген. Менә э, үлемсез полк, Кырым тат, э, Кырымның әйтик Русия кушылу көннәрен зур итеп, тантаналы итеп җыеннар үткәрәләр, митинглар оештыралар, концертлар ясыйлар. Ә шул вакытта Кырым татарларының кайгы көннәрен искә алучы юк. Менә бүгенге көндә Казанда да татар милли хәрәкәтеннән башка бу көнне беркем дә искә алмый. Һәм дә бу бер дә дөрес түгел. Без моңа ризасызлык белдерәбез. Чөнки әйтәк, мин әйтеп киткән бу чараларга күпме акчалар бүленә, күпме халык китертелә, бюджетниклар китертелә дип әйтергә кирәк. Ә шул вакытта кайгылы көнне искә алу юк. Менә безнең хәтер көне кебек тә бу көн онытылып бара. Кырымда да бүгенге көндә Милли оешмалар бу көн бу көнгә бу чараларын үткәрүгә якын да китертелмәде. Киресенчә, басым бара, тентүләр бара, Кырым татарларына э, басым, куркытулар ясау бара. Без моңа ризасызлык белдерәбез. Һәм дә бу байраклар белән без э, моңа бер үзенә бер протест белдерәсебез килә. Кырым татарларының флагы белән безнең Татарстанның стандарт үзеннән. Алар булсын. Булсын, әй, без алар белән бер халык. Һәм алар 44 елда аларны депортировать иттеләр, сөргенгә кылдылар. Аларның яртысы юлда вафат булды. Һәм без алар белән теләктәшлек бирергә чыктык. Һәм без алар белән бер халык. Әйе. Шуның өчен без аларга аларның кайгысын уртаклашабыз һәм алар өчен дога сорыйбыз. Киләчәктә аларның тормышлары үзгәрсен һәм бүгенге аларга басым тукталсын, киләчәктә бу булмасын. Иншалла. Иншалла. Сәлам алейкум. Сау булыгыз.